Эфирда атна информацион программасы белән Саба дулкыннары телевидениесе хәерле кич, исәнмесез. Безнең бүгенге чыгарылышта. Дәүләт Советы депутатларын сайлау уңышлы тамамланды. Дөнья күләм танылган Күн брендының рәсми үзәге хәзер Байлар сабасында. Урманчылар һөнәри бәйрәмен каршы алырга әзерләнә. Республиканың 6-нчы чакырылыш Татарстан Дәүләт Советына депутатлар сайлау Татарстанда 8 сентябрьдә узды. Бердәм Россия партиясе 72,4%, КПРФ 10,7%, Гадел Россия 3,96%, ЛДПР 3,79%, Россия коммунистлары 3,65%, Пенсионерлар партиясе 2,47% һәм Үсеш партиясе 1,2% тавыш җыйды. Саба районында сайлаулар гадәттәгечә югары активлык, оешканлык белән үтте. Бу хакта тулырак алдагы материалда. Район мәдәният йортындагы 2482 номерлы сайлау участогы үз ишекләрен иртәнге 7-дә ачты. Биредә сайлау хокукы булган 1347 кеше исәпләнә. Иң беренчеләрдән булып үз тавышын бирергә Илшат Мөхәммәтшин килгән. Бу сайлауларның бөтенсенә катнашырга тырышам. Бу кирәк эш дип саныйм. Бүген беренче булдыгыз инде сез шулай бит. Шулай туры килде. Тавыш бирү электрон рәвештә башкарыла. Ишектән керүгә волонтерлар махсус тренажерларда бу аппарат белән ничек эшләргә кирәклеген өйрәтеп тора. Сайларга килгән кешеләрне шушы агрегатта электрон рәвештә сайларга өйрәтеп җибәрәбез. Паспортны күрсәткәч, аларга штрих-код бирәләр. Шушы штрих-кодны лайттырып үткәрәбез. Русский дигән нәрсәгә басабыз дагы, башта без кандидат сайлыйбыз. Мәсәлән, аннан соң кандидат сайлаганнан соң партияны сайлыйбыз. Шушы икесе дә сайланганнан соң завершитка басабыз дагы и шушы әйберебезне подтверждать итәбез. Һәм безнең тавышыбыз кабул була. Комиссия составында 7 кеше, аның рәисе Рөстәм Равилин сүзләренчә, участокта проблемалар юк. 18 яшы тулып 29 егет-кыз беренче тапкыр гражданлык бурычын үтәячәк. Сайлаулар сияси вазгыятьне билгеләүче җаваплы эш һәм халык аны үз күңеле аша үткәреп гражданлык бурычы итеп кабул итә. Яшьләр дә, өлкәннәр дә бу көнгә дулкынланып әзерләнә, чөнки киләчәкне тагы да яхшырак күз аллый. Үзе сайлаган депутатларга зур ышаныч белән карый. Сайлауның тәртибе быелгы Дәүләт Советының сайлауында инде безнең электрон рәвештә, безнең бирегә керүгә волонтер кызларыбыз, җегетләребез халкыбызны каршы ала һәм алар башта тренажерда алар тренироваться итеп алалар. Шуннан соң состав комиссияга килеп, документларын тапшырып, аларга бирелә штрих-код нигезендә барып, аппаратлар янына барып, алар сайлауларын бирәләр. Саба муниципаль районы башлыгы урынбасары Расих Закирҗанов та бу участокта тавыш бирә. Әлеге сияси вакыйгага битараф калырга ярамый. Һәрберебезнең дә тавышы мөһим роль уйный ди. Инде һәрбер сайлаучы үзенең кандидатының программалары белән танышып, партияларның программаларын танышып, үзенә шаган программаларны сайлап, үзләре тавышларын бирер дип көтеп калам. Инде килгән бу сайлауларга килгәндә менә 5 ел тиз генә үтте дә китте. Яңа сайлаулар, республика алдында да яңа планнар бар, стратегиялар төзедек. Менә шуларны Алла бирсә киләчәктә эшләрне дәвам итеп, матурлыгын иттереп, үсеш булдырып экономикада тормышны җайласак, тагын да яхшырак яшәү омтылышларына ирешсәк һәм бөтен халык канәгатьләндергә язса безгә. Мин шуның белән менә шушы максатлар белән шушы сайлауларга килдем. Алла бирсә, хыялларым тормышка ашыр дип ышанып калам. Тавыш бирү көнендә халык активлыгы күбрәк иртәнге 8-дән 10-га кадәр күзәтелә. Бу аңлашыла да. Безнең халык эшкә тотынганчы иң элек гражданлык бурычын үтәүне беренче урынга куя. Аеруча өлкәннәр бу сияси вакыйгага дулкынланып килә. Сайлауларга елда катнашам. Илемнең киләчәге өчен битараф түгелмен. Балаларымның, оныкларымның киләчәге өчен тырышам. Аларның тормышлары яхшы булсын дип, үзе
Үзебез сайлаган депутатларыбыз безнең өчен тырышырлар дип, безнең мәнфәгатьләрне куятырлар дип уйлап сайлауга киләм. Соба районы территориаль сайлау комиссиясы рәисе Мәхсүм Галиуллин аз сызыклаганча, безнең районда 40 сайлау участогы эшли. 6 участокта электрон тавыш бирү җайланмасы урнаштырылган. 24395 сайлаучы исәпләнә. Бу сайлауларда 18 яшы тулып, 495 гражданин беренче тапкыр үз тавышын бирә. Ул беренче сайлаучыларга аерым чакыру билетлары бирелде. Андан соң инде аларга беренче сайлаучыларга буларак сонда аз гына символик бүләкләр дә таратыла. Менә шушындый тәртиптә 40 участокта бүгенгә хәзерге вакытта ачылып сайлаулар бара. Үземнең уйлавымча сайлаулар әйбәт узар, халыкның сайлауларга килүе әйбәт килә. Әйтергә кирәк, быел инде 27 сәгать 7-дә ачылды бит инде. Федераль сайлаулар сәгать 8-дә ачыла иде. 7-дә ачылган белән 8-дә ачылган арасында аз гына аерма бар. Халык йөрәктә шулай өйрәнгән сәгать 8-гә килеп сайлауга бит инде. Хәзерге вакытта активно сайлаучыларның әйбәт дип әйтергә кирәк. Һәр кеше сайлаудан уңай якка үзгәреш, яңалык көтә. Лаеклы ялдагы укытучы Рәфидә апа тормыш иптәше Әмир абый белән бергә килгән. Алар да илдә барган сәясәткә уңай мөнәсәбәтен белдереп, сайлауларның һәр гражданинның киләчәк тормышында зур роль уйнаячагына басым ясады. Без гомер буе сайлауларда һәр вакыт катнашабыз. Чөнки илебезнең вакыйгаларына, илебезнең тормышына, яшәешенә битараф түгел кешеләр һәр вакыт. Үз бурычыбызны үтәргә тырышабыз. Елдан ел сайлау тәртипләре үзгәрә бара. Менә бу ел электрон сайлауда катнаштык. Бу бер өйрәнгәч җайлы нәрсә инде. Шулай дәвам итсен. Алга таба тормышлар шушылай матурлансын. Сабада тормыш һаман үзгәреп тора, матурланып тора. Әле килгәндә дә сабаның бүтән җиренә сокланып килдек. Менә без шундый үзебезнең җиребезгә, үзебезнең тормышыбызга куанып яшәүче картлар. Шунысында искәртик, участокларда күзәтүчеләр дә эшли. 2486 номерлы сайлау участогында тавыш бирүчеләр быел февраль аенда гына ачылган Саба арена спорт сараенда сайлый. Урыны иркен, яхта, машина кую өчен парковка урыннары да уңайлы. Саба муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе Марат Ишниязов бу участокта тавыш бирә. Беренчедән инде менә конституция белән миңа бирелгән хукуклар белән файдаланып мин әлеге сайлауларга килдем. Бунысы беренчедән мин уйлыйм, сайлауларга килү инде ул һәр кешенең үзенең менә без барыбыз да бит инде республиканың гражданнары, шул республиканың гражданнары буларак инде һәр кешенең ул сайлауларга килү үзенең бурычы дип тә саныйм. Чөнки инде без менә алдагы 5 елга үзебезнең республиканың киләчәген сөйләйбез. Дөрестән менә республиканың алса бу мөмкин дә республика үзенең бик зур үсешен кичерә, күреп торабыз. Инде нинди зур дәрәҗәдә дөнья күләм мероприятияләр үтә. Киләчәктә дә менә мин әлеге сайлауга килеп инде шушы үзебезнең республиканың тагын да үсеше булыр дигән өметтә калам. Тагын да тәскилен менә безнең республика үзенең күп кенә предприятияләрен саклап алды. Шушы саклап алган аркасында инде безнең республикага өстәмә күп кенә бюджетка өстәмә табышлар керә. Инде бу өстәмә табышлар нигезендә инде безнең республика программалары эшләп килә. Менә бу республика программаларында безнең районга шулай йогынтысы бик зур. Инде күп кенә социаль объект биналар төзелә, инде булганнар төзекләндерә. Инде киләчәктә менә бу безнең республикабыз шушындый үсешен кичерсен дигән зур өметләрдә кала. Менә бу электрон рәвештә тавыш бирү сезгә ошыймы? Әллә элеккегечә сагындырамы? Миңа ошый гына түгел, миңа бик уңайлады. Киләм, инде безнең бит инде ил шушындый гел алга таба бара, күп кенә яңа технологиялар кертелә. Шуларның арасыннан иң кирәклесе IT технологиялар. Шуңа күрә менә шу электрон рәвештә инде тавыш бирү мин аны киләчәк дип саныйм. Минем үземә килгәндә инде ул бик уңайлы. Әлеге участокта 51-18 яшы тулып беренче тапкыр тавыш бирүчеләр исәпләнә. Бу иң күбе. Аграр көллият студенты Марат Менәвиров өчен дә бүгенге көн бик җаваплы. Ул тәүге тапкыр үз тавышын бирергә килгән. Монда беренче килүем. Хисләр беренче килгәч әзрәк волнение хисләре бар. Менә элек сайларга кызыга идеңме соң?
барыр идем сайлауларга деген. Әйе, шундай вакытлар була инде. Әйнәр шәп китәй сайларга, әйтеңнәр. Мин дә көтеп калайым, качан килермен, мин качан минем вакыт җитер дип. Менә хәзер үземә дә 18 тулды. Беренче сайлавым. Участокта барлыгы 1369 сайлаучы теркәлгән. Комиссия составында 7 кеше, 5 күзәтүче эшли. Безнең участокның үзенчәлеге шунда, бездә Соба җирлегендә килүче беренче тапкыр сайлаучы 18 яшь тулган егетләр, кызлар 51 кеше. Бу иң күбе. Бу безнең участокта иң күбе. И үзенчәлеге шунда, без иң беренче сайлыйбыз бу участокта. Бу безнең яңа төзелгән бина. Без моңарчы сайладык гимназияның иске корпусында. Хәзер үлебез инде шунда төпләнеп, алга таба да шунда матур итеп сайлаулар үткәребез дип ышанып калабыз. Бина эчендә рәсми атмосфера белән бер рәттән бәйрәм рухында хөкем сүрә. Сайлаучыларны тәмле коймак, кайнар чәй белән сыйлыйлар. Көннең беренче яртысында халык аеруча актив. Сәяси вакыйгага битараф кешеләр юк диярлек. Измауланда яшәүче Флора Нурисламова 8 сентябрь көне үзенең 80 яшьлек юбилеен каршылады. Туган көн иртәсендә ул иң элек гражданлык бурычын үтәп сайлау участогына килде. 2468 номерлы Изма сайлау участогыннан Раиля Галявина хәбәре. 8 сентябрь 6 чакырылыш Татарстан Республикасы Дәүләт Советына депутатлар сайлау көне. Соба районы Изма авыл җирлегендә яшәүчеләр дә бу ил күләм мөһим вакыйгага бердәм килеп кушылды. Безнең иҗат төркеме биредә булып сайлауларны күзәтте, сайлаучылар белән аралашты. Изма авылыннан 2468 номерлы сайлау участогы мәдәният йортына урнашкан. Моңарчы сайлаулар мәктәп бинасында үтә торган булган. Яңа урында исә иркенлек, якты зур зал. Бу участокта җирлекнең 2 авылыннан, Измәдән һәм Өтернәстән 398 сайлаучы килеп тавыш бирә. Измәдән 261, Өтернәстән 137 сайлаучы. Алар инде иртәнге 7дә үк үз тавышларын беренчеләрдән булып бирү өчен участокка килә башлады. Сайлау комиссиясының эшен тәүге булып Дамир Мусин ачып җибәрә. Ул һәр сайлауда да беренче булырга ярата. Бу җаваплылык өчен бүләк тә бирәләр әле үзенә. Комиссия рәисе Муллагали Нәбиев, ул менә 40 ел шушы җаваплы вазифада. Бу эшне бөтен нечкәлекләрен аңлап, зур төгәллек белән башкара. Участокта һәр вакытта сайлаулар бик тыныч үтә. Безнең 399 сайлаучы бар. Без быел да сайлауларны бик тыныч үткәрәбез. Мин 40 елдан артык сайлау участок комиссия председателе булышым, 50 артык сайлау үткәрдем. Моңарчы сайлауларда бик тыныч үткән, монсы шәт бик тыныч үтәр. Халык бездә эшчән бик тырыш. Иртә җинче яртан халык килә башлады. Хәзер халыкның менә урынына күрәсез инде. Йөзе як сайлаучы сайлаган шул моментта шәт сайлауларны тыныч итеп, матур итеп үткәрәбез. Изма участогында сайлаучылар сафында бүген юбилеар да бар. Нурисламова Флора Госман кызы. Ул 8 сентябрь иртәсендә 80 яшын каршылый. Туган көнен билгеләп үтүне Татарстанның мөһим вакыйгасында үз тавышының мөһимлеген аңлап, сайлау участогына килеп башлап җибәрде. Флора апа 40 ел почта хезмәтендә эшләп, лаеклы ялга чыга. 20 ел хат тарата, 20 ел җитәкче вазифасында. Заманында үзе дә сайлау комиссияләрендә эшли. Бүген сайлауга килене Сайра белән килде. Улы гаиләсендә, оныклары янәшәсендә бәхетле картлыгын каршылап гомер кичерә Флора апа Нурисламова. Еллар тыныч булсын ин беренче. Семья бәхете белән, балалар шатлыгы белән, куанычлы тормышларда яшәргә насыйп итсен, я Рабби Ходаем. Я Рабби Ходаем, тагы да яшәргә насыйп итсен. Бик рәхәт заманда яшибез бит. Bütün нәрсәдә бар, муллык, Аллаға шөкер. Тазалык, балалар янда, аныклар янда, аныкчыгыбыз да бар инде хәзер, Аллаға шөкер. Йөрибез сайлауларга, ничек көтеп алабыз сайлауларны. Куанып барабыз сайлауга. Сайлаулар авыл кешесен аралаштыру чарасы да. Күптән күрешмәгән авылдашлар нәкъ менә биредә очрашып, сөйләшеп, хәл-әхвал белешеп, хатирәләр яңартып кайталар. Сәкинә, Айрат Мөбәрәкшиннәр сайлауларга парлап йөриләр. Элегелектән килгән изге бурыч бит инде ул сайлау көне җиткәч, без үзебезне бурыч дип саныйбыз, сайлауларга чыгып
сайлап китүләрне. Ел сайын бергәләшеп төшәбез. 2468 номерлы Измә сайлау участогында иң яшь сайлаучы бер кеше. Ул Аяз Арысланбеков. 18 яшы тулып, бүген беренче тапкыр сайлауга килә. Ә иң өлкән сайлаучылар Мәрьямбикә һәм Юныс Гайнетдиновлар. Аларга 94 яшь. Комиссия өлкәннәрне өйләренә килеп сайлатачак. Гомумән җирлектә тавыш бирүнең бу мөмкинлегеннән 15 сайлаучы файдалана. Измә җирлегендә сайлаулар тәртип бозуларсыз тыныч үтә. Җирлек әгъзалары, җәмәгать хәрәкәтләре вәкилләре, участок вәкаләтлесе күзәтүләр алып бара. Барысы да чиста сайлаулар сагында. Татарстан Республикасы буенча Иктисад министрлыгының баланс комиссиясы һәр атна сайын районнарга чыгып утырышлар үткәрә. Алар шулай урыннардагы эшмәкәрлек эшләре белән танышалар һәм үзләре тарафыннан бу өлкәдә гамәлдә булган яңалыклар, ярдәм чаралары турында мәгълүматларны тараталар. Бу атнада эшче төркем Собада булды. Бу атнада Собада эшмәкәрләрнең Татарстан Республикасы буенча баланс комиссиясы утырышы узды. Аның эшендә Татарстан Республикасыннан килгән белгечләр, Иктисад министры урынбасары Рөстәм Сибгатуллин, Татарстан Республикасы югары һөнәри белем бирү оешмасының стратегик үсеш бүлеге башлыгы Илхам Шәрифуллин катнашты. Башкала кунакларын районыбыз башлыгы Рәис Миннаханов һәм оешма предприятие җитәкчеләре Собаның яңа төзелә башлаган индустриаль паркында каршы алды. Монда 38 гектарга сузылган мәйданда бүгенге көндә кызу эш кайный. Тышкы коммуникация чаралары, ут, су, газ, телефон элемтәсе линияләре сузыла. Җитештерү мәйданнарын үз эченә алган 2 бинага нигез салу сентябрь урталарында башланып китәчәк. Проект планлаштырулар буенча аның беренчесе 296 квадрат метр мәйданны кулачлаячак. Анда Казакстан эшмәкәрләре җитештерү предприятиеләре өчен кондиционерлар җыячак. Икенчесе 2000 квадрат метрдан артык мәйданны бирәячәк. Биредә инде терлекләр өчен витаминлы азык җитештерәчәкләр дигән план проект бар. Икенче тукталыш ПМК 159 төзелеш оешмасы. Монда җитәкчеләре Фәргат Нәбиуллин үз эш юнәлешләре белән таныштырды. Ул 29 ел шушы системада хуҗалык итә. 2003 елдан аның шәхси эшмәкәрлек эше дә киң җәелә. ИП Нәбиуллинда бүгенге көндә 18 кеше эшли. Брусчатка ясыйлар, тимердән капка коймалар эшлиләр. Бинаның күп кенә бүлмәләре хәзер арендага тапшырылган. Аларда үз мәшгульләр булып теркәлгән эшмәкәрләр үз эшләрен алып баралар. Илмира Әхмәтшина, мәсәлән, Тоз мәгарәсе бүлмәсендә сәламәтләндерү сеансларына кешеләр кабул итә. ИП дип ачылды митине башта. Менә бу яңа елда, с 1 января инде закон кирде да инде, и мы подумали, что менә бу условиялар безгә туры килә. Во-первых, у меня нет работников, а на рамин бренс это сатмим, не произвожу сатмим, из-за этого бу условиялар безгә бик, шартлар туры килә инде. Мы решили перейти за этого. Былай пенсионерлар, балаларга бик файдалы инде, легкая безнең инде бронхиальный астмаларга, астматикларга, аллергикларга бик файдалы инде. Монда кире утырасыз да тусга сулап утырасыз инде. 10 сеанс как минимум нужно пройти. Былай, например, астматикларга күбрәк инде, аларга 15 сеанс кирәк. Не прерываясь, йөреп алсалар, файдасы була инде. Курсы надо ходить аннары. Например, бер курс уздылар, 1-2 айдан яңадан курс узарга кирәк инде, потому что эффект накопительный. Сразу вау, эффект булмый ул. Бераздан, через несколько курсов, получается эффект оздоровления. Гөлнара Фатхрахманова шәш тараш ашкан. Ул әле районда яңа кеше. 8 ай яшиләр. Мәскәүдән күченгәннәр. Үзе Мордовияда туган. Собада киләчәктә бик киң кулачлы үз эшмәкәрлек эшләрен җәелдерү белән яналар. Переехали из Москвы полгода назад в этот район и хотели бы открыть здесь национальный стилизованный стиль. Так как я родилась не в Татарстане, для меня очень ценно именно сохранение татарского языка и татарского колорита. Так как для меня это очень дорого, вот именно хотелось, чтобы это было все в бизнесе. Поэтому открыли такой салон красоты. И помимо этого мы еще и социальной, общественной жизнью переживаем за это. Да? И помимо салона красоты хотели еще запустить и Айбят-клуб, где могут мамы в декрете, многодетные мамочки обмениваться опытом и получать какое-то образование на базе нашего центра, на базе нашего салона. То есть пока это салон красоты,
а на будущее мы надеемся, что это будет большой холдинг. Районның тагын бер эре җитештерү предприятиесе Евроакцент Соба. Биредә заманча экологик чистарту корылмаларын ясау һәм урнаштыру белән шөгыльләнәләр. Хуҗалары Сергей Красавин бүген җентекләп бөтен эш барышы чит илләр белән хезмәттәшлекләре турында сөйләде. Алар Россия шәһәрләрен генә түгел, чит илләрне дә үз корылмалары белән тәэмин итәләр. Товар әйләнеше 200 миллионнан артып китә. Киләчәктә планнары тагын да киңәю, Собада җир алып яңа урында урнашу. Шуңа финанс мәсьәләләрендә булышуны сорап, Казан белгечләренә үз теләк тәкъдимнәрен дә җиткерде бүген Сергей Владимирович. Мингәр агро оешмасы үз эшен Мингәр авылында алып бара. Биредә рапс һәм көнбагыш культураларыннан май сыгалар. Эш үз юнәлешен алган. Бүген дөнья базарында үз исемнәрен булдырганнар. Аларны беләләр, продукцияләренә сорау зур. Техник, лаборатор мөмкинлекләр барысы да закон кысаларында. Директорлары Денис Алексеев заводның бар эше белән цехларда йөртеп таныштырды. В данный момент у нас производство по переработке масляничных культур. Завод производительной мощностью 65 тонн в сутки. Мы выжимаем рапс, выжимаем подсолнух. В данный момент идет выжимка рапсового масла. У нас работает 17 человек в данный момент. Масло мы полностью стараемся продавать на внутренний рынок, частично мы его пытаемся экспортировать. Трудности какие? В принципе, у нас безотходное производство, мы не используем газ, не используем никаких горючих материалов для отопления, тем самым у нас есть экономия на затрате по газу. И выработка масла в данный момент у нас порядка 20 тонн по маслу в сутки и примерно где-то порядка 30-25 тонн это по жмыху. Жмых мы продаем местные колхозы, это и кукмарские, и сабинские, все наши татарстанские колхозы, они его используют для кормов, а масло мы, я уже сказал, экспортируем и перепродаем дальнейшим переработчикам. Шулпыш авылы ерәшәсендә төзелгән яңа терлекчелек комплексы да баланс комиссиясе вәкилләрен кабул итте. 2400 баш сыер балына исәпләнгән торакларга Голландиядан Гольфстрим токымлы малларны кайтара башлаганнар. Хәзергә биредә 600 сыер бар. Аларны 8 робот сауа. Сейчас у нас здесь находится 600 коров. 400 коров у нас стоят на карантине в Голландии. Завтра выезжает 200 и через 4 дня еще выезжает 200 коров. Сейчас работает у нас 8 человек. Всего будет, когда 2400 полностью мы запустимся, у нас будет работать 52, 53, 54 человека. Планируем выйти на надои 75-78 тонн молока в сутки. Завершить хотим к 2021-2022 году полностью построиться. Бүгенге очрашу Соба аграр күлияте базасында төгәлләнде. Биредә баланс комиссиясе кысаларында салым хезмәте һәм эшкуарлар хукуклары буенча вәкилләр, район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Илнур Котусов катнашында эшлекле киңәшмә булды. Аның барышында кече һәм урта эшкуарлыкны үстерү мәсьәләләре каралды. Татарстан Республикасы икътисад министры урынбасары Рөстәм Сигъватуллин күзәтчелек эшчәнлеген контрольдә тоту, ярдәм чаралары буенча эшкуарларга актуаль мәгълүмат җиткерде. Наша задача довести до предпринимателей актуальную информацию по мерам поддержки. Мы в балансовой комиссии посещаем районы вместе с уполномоченным по правам предпринимателей. Они дают свою информацию по контрольно-надзорной деятельности. Отдельный блок – это мы ведем просветительскую работу по новому режиму налогообложения, так называемый самозанятый режим налогообложения на налог с профессионального дохода. В Сабинском районе доля малого бизнеса достаточно высокая в экономике района. Здесь умеют работать с инвесторами, в том числе и с зарубежными инвесторами.
Эшлекле очрашу барышында район эшмәкәрләре белән укулар да узды. Түгәрәк өстәл эше үз мәшгульләр, яңа салымнар режимына күчү, кече һәм урта эшмәкәрлеккә булышу программалары, юнәлешләр һәм контроль тикшерү күзәтүләр белән кисәләр, нәрсә эшләргә дигән 3 секциягә бүленеп алып барылды. Аларның барысында да Икътисад министрлыгы тарафыннан гамәлгә ашырыла торган эшкуарларга финанс һәм финанс ярдәме күрсәтү чаралары турында бай мәгълүмат бирелде. Сентябрьнең һәр 3-нче якшәмбесендә Урман хуҗалыгы өлкәсендә эшләүчеләр һөнәри бәйрәмен билгеләп үтә. Урманчылар көне 1980 елдан СССР Югары Советы Президиумы указы нигезендә билгеләнә һәм илебездә чагыштырмача яшьрәкләрдән санала. 11 сентябрь көннең 2нче артысында бәйрәмнәр алдыннан урманчылар һөнәри осталыкта көч сынашты. Бу хакта тулырак алдагы материалда. Һөнәри осталыкта көч сынашу бәйгесе урманчыларны һәр ел менә шулай бергә җыя. Быел һава торышы да сөендерде. Кояш елмая, көзге җилләр дә ягымлырак исе. Тантанада Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннеханов та катнашты. Урманчылар инылы эштә дип әйтергә кирәк. Безнең инде дәүләтебездә бик күп урманнар, аның кадерен белү һәм инде дөрес тәрбияләү Sizin üstte, indi siz öz vəsiqənizni şubatla matur etib pişirgə tırışasınız. Malatsı, gelecekte de sizge zor oңышlar, yeni texnologiyalar bilen işinə parağa tırışasınız. Gerçələrini östürü, ormanını kesü, okutlav, hem bütəni. Indi izgişləriniz özünüzge yaxşılıqla eylənib qayta kürsün. Gelecekte de şulay ormançılıqlar şimdi figurlanıb yaşarga. Endi xizmat haqi ko'p bo'lmasa da Xudoy sizga butanida yordam etir deb o'ylayman. Tanışı siz izgi ish ishlaysiz. Bayram bilan esenlik, sog'lik, tozalik, boylik bo'lganini egilagan ko'rib, nendek xayollarimiz bor. Xudoy sizga o'tinisini bersin. Бәйрәм ияләре бу датаны елдагыча зур уңышлар, яхшы кәеф белән каршы ала. Бүгенге бәйрәмгә безнең хуҗалыгыбызның эшчеләре үзләренең матур уңышлы күрсәткечләре белән килделәр. Мәсәлән, инде бюджет буенча алганда барлыгы урман фондында 130 гектар, Ерганаклы Текето битләрендә 1700 гектар җирдә яшь агачлар утыртылып үстерелә. Шулай ук урманнарны кыркышлардан, янгыннардан, урлаучылардан саклау буенча да шактый гына зур эшләр башкарылды. Инде менә производство ягына килсәк, 50 мең километрдан артык агач кисеп чыгарылып, аннан 300 миллионнан артык сумлык товар җитештереп сатылды. Инде аның шунысы да куанычлы. Менә bizning ustozimiz, o'qituvchimiz Rossiyaning ham Татарстанның атказан урманчысы Нургали Минхаевич bizning ничек өйрәтеп калдырды. Аның сирәкләп кисү усулларын, аннан килгән традицияләрне без инде һәр вакытта да урман хуҗалыгында нинди генә үзгәрешләр булмасын, ал ниләрен дәвам итәбез. Районыбыз урманчылары үз эшләренә чын күңелдән бирелгән белгечләр. Һөнәри бәйге вакытында һәрберсе моны тагын бер кат исбат итте. Шунысын да әйтергә кирәк. Саба урман хуҗалыгы инновацион технологияләрне куллану буенча республикада беренчеләрдән санала. Агач эшкәртү комплексы да ил күләмендә иң яхшысы. Форсаттан файдаланып, башчылык урманчыларында шушы зур бәйрәм белән урман саклау хезмәткәрләре һәм эшкәртү хезмәткәрләрен бәйрәмләп үткәрә. Сездә бүгенге көндә ничә кеше эшли агач эшкәртү комплексында? Безнең агач эшкәртү комплексында бүгенге көндә 320 кеше эшли. Нинди эшләр башкарасыз? Без урман кисеп чыгарып, урманны кисеп чыгарып, аны тактага ярып, ол такталардан без европоддоннар эшлибез һәм аның калдыкларыннан без эшлибез ягулык грануласы һәм аннан да калганнарыннан агач ыны чыгарабыз. Һәм аннан тышкары без тагы сувенирлар ясыйбыз, бик матур. Елның теләсә кайсы мизгелендә законсыз эш итүче браконьерлар, рөхсәтсез урман кисүчеләр, урман янгыннары белән гомерләрен куркыныч астына куеп, аяусыз көрәшү аларның эшчәнлеген тагын да катлауландыра. Тантанада урман хуҗалыгы өлкәсендә югары квалификацияле белгечләр әзерләүдә ярдәм иткәне өчен баш урманчы Илһам Рахматуллинга Аграр университет ректоры рәхмәт хаты тапшырды. Biz indi bu yarışlarını yılda uzdurabız. Bizim bunda 6 urmançılık, seleksiyonlu center, divre kombinat var, pişalavatlar var, özümüzün sunaşçılarımız. Barlığı 11 organizasiya dip eterek kerakinde bizim uyuşma. Şular bilen biz yılda uzdurabız bu listay mnoгоборье deybiz indi. Her özümüzün urmançının iş türünün, birinçilerin
нитәбез, табабыз дип әйтергә кирәк инде. Безнең монда этапларга киткәндә инде иң беренче этап безнең үзебез күрдегез инде сул якта урман анда. Монда безнең урманчыларыбыз кисәргә дип урман әзерләделәр. Монда инде бу әзерләүдә инде самый төп булып торды урманны дөрес итеп әзерләү. Аңа урманга дөрес бия бирү, дөрес агач кисү. Чарада селекция орлыкчылык комплексы сувенирлар ясау цехы тарафыннан бай күргәзмә мастер-классларда оештырылган иде. Урман һөнәре бу мәңгелек һөнәр. Җир шары яши икән, җирдә агач үсәчәк. Без урманчылар кирәк булачакбыз. Менә бүгенге ярышта төрле биеклектә, төрле һөнәр ияләре килгәннәр иде, алар һәрберсе бүлнәләр. Шундай намус белән дөрес иттереп ярыштылар. Хөкем сөрдә дуслык, гаделлек. И бу бәйрәм инде менә мин аны ярыш дип әйтмәсен, бу урман бәйрәме. Бу урманчы хезмәттән тагын бик югары бәя бирелде бүген. И тагын бер баскычка күтәрелде. Казан Аграр университетының урман хуҗалыгы бүлеге яхшы белгечләр белән тәэмин итеп тора. Ел сайын 60-ка якын студент шушы өлкәдә әзер кадр булып чыгарыла, ди университет ректоры Айрат Валиев. Барлыгы 300-дән артык студент белем ала. Урман хуҗалыгына специалистлар әзерләүче бердән-бер вуз булып торабыз бүгенге көндә Татарстан Республикасында үзебезнең. Безнең инде Саба лесхозы, бул безнең базовый учебный опытный дип әйтәбез инде. Учебный опытный безнең лесхоз. Монда безнең студентлар килеп практик узалар, теорияны алар Казанда факультетта укысалар, монда инде килеп практик яктан үзләренең шул алган теоретик белемнәрен ныгытып, практик компетенциялар алалар. Урыннар безнең бюджет урыннары, алар примерно елдан ел шул бер уровеньда примерно торалар пока, но безнең менә бар планнар, яңа специальностьлар ачу буенча. Например, безнең юк урман хуҗалыгы белән шулай ук бәйләнгән бу охотоведение специальностье, менә без аның буенча безнең планнар бар, яңа специальностьлар ачарга. Һәм инде менә алар барлыкка килеп эшләп китсәләр, безнең студентлар тагын да урман хуҗалыгы факультетында артачак киләчәктер. Булганны саклау, урманнарны үстерү, киңәйтү урманчының төп бурычы, аңа иң мөһиме табигатьне ярату сыйфаты хас булырга тиеш. Конкурсларда иң иннәр дип Фәрит Гыйләҗев, Альберт Газижанов, Айрат Гайнетдинов һәм башка урманчылар танылды. Аерым затларга хезмәттәге уңышлары өчен урман хуҗалыгы министры район башлыгының рәхмәт хаты тапшырылды. Чарага озак еллар бу тармакта хезмәт куйган ветераннар да чакырылган иде. Җитәкчеләр аларны да бәйрәм белән тәбрик итте. Parşı ağlar, Nurgali şırşıları, Bundağı da kışlarının da bin batur çırşıları. 5 сентябрь көнне Саба районына Татарстан Республикасының архив эше буенча дәүләт комитеты рәисе Гөлнара Габдрахманова эш визиты белән килде. Соңгы елларда республика хөкүмәте тарафыннан архивлар эшчәнлегенә зур игътибар бирелә. 2016-2020 елларга Татарстан Республикасында архив эшен үстерү буенча дәүләт программасы да гамәлдә. Сәфәрнең максаты район архивының эшчәнлеге белән якыннан танышу иде. Ул район җитәкчеләре озатуында муниципаль органнар һәм оешмаларның үзәкләштерелгән архивын урнаштыру өчен каралган бүлмәдә булды. Район архивында барлыгы 24483 экземплярда документ саклана. Кичә 12 сентябрь көнне Байлар Сабасында Европа үзәгендә махсуслаштырылган тагылма һәм асылмалы аграр техника җитештерүдә лидер булып торучы Кун брендының рәсми үзәге ачылды. Теманы алдагы сюжет дәвам итә. Байлар Сабасында эшләүче Террапро компаниясе Кун брендының рәсми дилеры. Россиядәге беренче үзәкне ачу хезмәттәшлек үсешенең мантыйкый дәвамы булып тора. Бу сервис үзәге компанияга аграрийларның ихтыяҗларына тагын да оперативрак игътибар итәргә мөмкинлек бирәчәк. Майкл Сноу безнең районда эшчәнлеген 7 ел элек башлап җибәргән иде. Сабаны сайлап алу логистика белән бәйле. Я создавал компанию 7 лет назад, приехал сюда, в Татарстан. Последние 7 лет продавал буквально плюс-минус 200 единиц техники. Последние 2 года у нас проходит ребрендинг, можно сказать. Были мысли. Мы поняли, что в Татарстане производится 10% молока в России. Это такие очень важные направления.
и надо улучшить и качество, и производительность здесь. И поэтому Кун как раз это один из самых мировых производителей техники для животноводства. Мы с ними начали работать, и были мысли, что надо иметь и техника, и хорошее количество запчастей именно здесь, в этом районе, чтобы быстрее обслуживать наших клиентов. Мы обсуждали тему, что страна большая, обычно у производителей как? У них склад в Москве, допустим, или на юге, но страна и когда надо запчастей заказать, то, соответственно, надо ждать 5-6 дней, да, бывает. Но в сезоне это как-то не очень. И поэтому решили с Куном создавать здесь региональный склад совместно. И вот вы видите результат и открытие. Кун компаниясы дөнья буйлап эшләүче 12 төрле заводында 10 төрле авыл хуҗалыгы техникасын җитештерә һәм аграрчыларга даими яңартылып торган потенциал аркасында аграр культуралар үстерүнең һәр этабы өчен хәл итү юлларын тәкъдим итә. Это часть нашей стратегической политики по развитию КУН в Российской Федерации. Еще буквально в 2018 году мы презентовали проект строительства завода в Воронеже. Сегодня мы открываем первый в России КУН-центр. В 2020 году мы начнем строительство завода в Воронежской области. Для нас, для КУН, стратегически Россия является очень важным рынком. Многие годы КУН фокусировался на других рынках, но уже сегодня мы имеем очень важный план развития Российской Федерации, так как КУН является мировым лидером по производству сельскохозяйственной прицепной техники. В прошлом году оборот компании КУН составил более миллиарда евро. Это самый высокий показатель среди всех производителей прицепной техники. На российском рынке у нас есть большие возможности, и мы хотим, чтобы сельхозтоваропроизводитель ощутил всю полноту нашей линейки техники. У нас 10 семейств техники в нашем портфолио, начиная от пропашных и зерновых сеялок, заканчивая самоходными кормосмесителями, самоходными опрыскивателями. Поэтому мы хотим, чтобы аграрный рынок Татарстана в полной мере узнал и пользовался всеми преимуществами от сотрудничества с группой компаний КУН. Төркем үзешчәнлегенең барлык өлкәләрендә дә күренекле инновацияләр эшләп чыгарган. Азык җыю, терлекчелек, туфрак әзерләү, авыл хуҗалыгы культураларын саклау, ландшафтны карау буенча аңа тиңнәр юк. Ә иң мөһиме, безнең авыл хуҗалыгы предприятиеләре аны дәүләт ярдәме белән үзендә булдыра ала. Безнең монда хәзерге складта күрсәтелә төрле техникалар, ул азык әзерләү һәм үсемлекләрне, авыл хуҗалыгында үсә торган үсемлекләрне саклау өчен агу сипта торган техникалар. Тантаналы ачылышта катнашкан Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннаханов та компания вәкилләренә эшләрендә уңышлар теләде. Я думаю, у нас, что начиналось, это было хорошо, и дай Бог им удачи, чтобы рейтинг не упал, а только увеличился. А для сельхозников это получить урожайность, хорошие корма. Шарадагы тагын бер күңелле яңалык ул аграр клиент белән килешүгә кул кую. Киләчәктә студентлар бу үзәктә практик белемнәр, техника турында күп төрле мәгълүмат ала алачак. Кун төркеме продукциясе дөньяның 100дән артык илендә миллионлаган кеше тарафыннан кулланыла. Алар өчен сыйфатлылык, җитештерүчәнлек, югары нәтиҗәлелек беренче урында. Девизлары көчле булыгыз, кун белән бергә булыгыз. Хөрмәтле телевизор караучылар, одна информацион программасы шуның белән тамам. Кыска вакытлы реклама чыгарылышыннан соң җырлы бүләк тапшыруы урын алачак. Безнең белән бергә калыгыз.